Безнең менә шушындый бүлмәбез бар, солдатларга ярдәм җыяр өчен. Жизнь здорова иҗтимагый хәрәкәте 11 ел волонтерлык эше белән шөгыльләнә. Элек олыларга, ялгыз аналарга, авыру балаларга булышсалар, хәзер махсус операциядә катнашучыларга ярдәм итәләр. Аларга кирәк-яраклар җыеп җибәрәләр. Дарулар җыябыз, бинтларны ясыйбыз, самодельный бинтлар ясыйбыз. Чөнки тыгызрак кирәк. Аннары соң консервалар, носкилар, пауэрбанклар, анда фонарьлар, шундый кирәк булган әйберләрне алар үзләре әйтәләр безгә. Җыелган гуманитар ярдәмне махсус транспорт белән җибәрәбез диләр. Бу юлы кирәк-яракларны өлешчә мобилизация буенча чакырылган егетләр аша юллаганнар. Аларга бөтен ил белән булышалар. У нас много-много добрых друзей в разных городах. Безнең төрле шәһәрләрдә дусларыбыз бар. Алар ышанычлырак булсын өчен ярдәмне безнең аша юллый. Казаннан еракта яшәсәләр дә, барсын да безгә җибәрәләр. Күптән түгел махсус операциядә катнашучы егетләрдән тагын бер үтенеч килгән. Алар маскировка шелтәрләре сораган. Волонтерлар моның өчен бөтен кирәк-яракны җыйган, әмма эшләү өчен биналары юк. Изумрудный город тернәкләндерү үзәге волонтерларга менә шушындый бүлмә бүлеп биргән. Ләкин күргәнебезчә, ул бик кечкенә. Сетка уру өчен зуррак урын кирәк, ә биредә андый мөмкинлек юк. Сеткаларга без заказ бирдек. Ательедә эшләүче тегүче кызлар безнең өчен кирәкле тукымаларны әзерләделәр. Безнең конструкциябыз җир өчен такталарыбыз бар. Безнең өчен 20 квадратный метрдан да ким булмаган бина кирәк, бүлмә кирәк. Волонтерлар эшли алыр өчен. Без Жизнь здорова иҗтимагый хәрәкәтенә ярдәм итү теләге белән Игелекле Казан оешмасына мөрәҗәгать иттек. Алар бездә бүлмәләр бар дип белдерде. Мы даем до полугода. Без бүлмәләрне ярты елга кадәр бирә алабыз. Моның өчен безгә шалтыратырга яки интернетта гариза калдырырга кирәк. Башта оешманың уставын өйрәнәбез. Иң мөһиме ул коммерцияле булмасын, соңыннан килешү төзелә. Сеткаларны бик тиз арада ясап җибәргә кирәк. Тиздән яфраклар кыйлып беткәч, хәрбиләргә яшеренергә урын калмый диләр. Волонтерлар көне-төн эшләргә риза. Иң мөһиме бүлмә булсын. Шулай гуманитар ярдәм китерүчеләрне дә көтәләр. Аларга булышырга теләүчеләр өчен телефон номеры һәм реквизитлар экранда күрсәтелгән. Шулпан Касыймова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.